Барша мақтау данлаулар жер һәм күкләрне, кешеләрне һәм җиннәрне юктан бар кылучы Аллаһ Тәгаләгә тиешле. Ул Аллаһ кешенең теленә сөйләшү ниғмәтен бирде һәм Аллаһны бер дип танучыларның һәм иман әһелләренең йөрәкләрен ислам һәм ныклы инану белән нурландырды. Аллаһка мең шөкер, безгә үзенең динендә булуны, теле һәм йөрәге белән Аллаһның бар һәм бер икәнлеген тануны, аның ризалыгы өчен изгелекләр эшләүне, чистарынып төзәлә алуны, үзебезнең Аллаһ кулы икәнлеген таный алуны насип иткәне өчен. Мусульман кеше Аллаһның кулы һәм ул тугры кул икәнлеген исбатлауга зур әһәмият бирүче зат. Ул бу дөньяга тууның максатын санаулы вакыт эчендә тиешле вазифаларны үтәп кенә Раббысының рәхмәтенә ирешеп булганын белә. Аның гомере кыска, ул дөнья исемле ләгънәт кылынган мәхлукның бизәкләренә кызыгу урынына мәңге булучы ахирәткә хәзерләнә. Аның теләге Раббысы белән күрешү. Аллаһ Тәгалә безнең вазифаларыбызга эчтәлегенә карап бәя бирәчәк. Бу гамәлне яки эшне башкарганда нинди ният, нинди максат белән яхшы яки начар ысулны куллануга карап нәтиҗәләр дә төрле булачак. Раббыбыз бөтен мәхлукларын да яхшы итеп, тәртип белән бар иткән. Юктан бар кылучы Раббыбыз җир һәм күкләрне, ягъни без яши торган йортны бер көндә барлыкка китермәде. Ул аны 6 көн эчендә, 4 көне җир өчен, 2 көне күкләрне тергезү өчен кулланды. Безнең һәммәбезнең туган көне бар, ләкин туганчы ана карында үткән чоры да бар. Һәм аны барыбыз да бер көндә түгел, Аллаһ билгеләгән тәртип белән билгеле бер вакытта үтте. Үзебезгә игътибар белән карасак, бик күп гыйбрәтләр күрербез. Күзләребез һәр вакыт алга карый, бер юнәлештә. Фақат 2 күз бу дөньяда яшәү өчен җитә. Тезләребез, терсәкләребез бер якка гына бөгелә. Төрле якка бөгелә торган булса, без утырып кына торыр идек бәлки. Мәсәлән, утын хәзерли алмас идек. Аллаһ Тәгалә 32 теш биргән, 2 рәткә бүлгән. Алдагы тешләр кисә, арттагылары чәйни дә, ризыкны тел бугазга узата. Бугаздан ашказанга, ашказанда эшкәртелеп, ризык тән буйлап тарала, калдыклары билгеле юллар белән чыгарыла. Нинди хикмәтле тәртип салынган безнең тукланы ысулына да, өстән аска, киресенчә түгел. Аллаһ Әл-Галим безгә акыл биргән. Акыл безгә бирелгән корал. Ул коралны бөтен сәламәт кеше дә куллана ала. Безгә бирелгән акыл Раббыбыз Аллаһны тану өчен, нәфсебезне тәрбияләү өчен җитәрлек. Бу акыл исемле корал һәр вакыт үткен булсын өчен аны чарлый торган ташы да бирелгән. Ул гыйлем. Әгәр файдалы гыйлем алсаң, акылың саф, үткен булыр. Файдасызга кызыксаң, акылың тупасланыр. Адам баласы Аллаһ билгеләгән тәртип буенча, ягъни тәкъдирдә язылган буенча, Аллаһ билгеләгән урында, ягъни җир шарында гомер итә. Билгеле бер вакыт аралыгында сынауларны уза, шуннан соң яңадан Раббысы каршына баса. Без кыска гына вакытка монда килгәнбез. Җир һәм күкләрнең барлыкка килгән вакыты белән чагыштырганда, безнең гомер озынлыгы бер мизгел генә. Шушы кыска гына мизгелне дөрес үтәр өчен шулай ук тәртибе билгеләнгән. Яшәүнең максаты гыйбадат. Зуррият сүрәсе 56-58 аятьләрдә мондый сүзләр бар. Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Ва ма халактул җинна вал инса илля лиябудун. Ма уриду минһум мир ризқин ва ма уриду ан ют'имун. Инналлаһа хуар-раззақу зул кувватил матин. Мин кешеләрне һәм җиннәрне миңа ниндидер бер файда китерсеннәр өчен яратмадым. Бары тик миңа гыйбадат кылу өчен генә яраттым. Чөнки гыйбадат аларның үзләренә файда китерә. Мин алардан бер нәрсә дә өмет итмим. Мин галәмнәр әһелләренең берсенә дә мохтаҗ түгел. Һәм миңа аларның ризыкландырулары кирәкми. Мин үзем аларны ризыкландырам, һәм ризыклануга ихтыяҗым юк. Дөрестлектә бер Аллаһ кына үзенең кулларына яшәш өчен кирәкле нәрсәләрне бирә. Ул кудрәтле һәм куәтле, һәм бөтен мәхлук өстеннән хакимлек итүче. Гыйбадатның максаты буйсыну, Раббыбыз Аллаһның ярдәмен өмет итү, һәр вакыт аны истә тоту. Иннани аналлаһу ла илаһа илля ана фаъбудни ва акимис салата ли зикри.
Дөреслектә мин Аллаһ, бердән бер илаһ. Миннән кала илаһ юк. Миңа иман китер, миңа гыйбадат кыл һәм минем ризалыгым өчен, мине һәр вакыт исеңдә тотар өчен даими рәвештә намазны укы. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. Аллаһыдан куркып, ул әмер иткәнне үтәгән һәм ул тыйганнан тыелган кешегә Аллаһ һәр бер авыр хәлдән чыгу юлын бирәчәк. Һәм аңа көтмәгән җирдән ризык бирәчәк. Аллаһыга бөтен нәрсәдә тулысынча тәвәккәл иткән кешегә яклаучы буларак Аллаһ җитә. Дөреслектә Аллаһ үзенең эшен тәмамлый һәм теләгәнен үти. Ул һәр әйбергә бозарга ярамый торган билгеле вакыт һәм күләм билгеләде. Буйсынуның максаты Раббыңның рәхмәтенә ирешү, ягъни җәннәткә кайту. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. Иман китерүчеләргә, изгамәлләр кылучыларга без аларның җаннарына бары тик куәтләреннән килгәнлегенә йөклибез, алар мәңгелек рәхәтлек һәм җәннәт әһелләре. Димәк, Раббыңны белү, үзеңнең кул икәнлеген тану, аннары аңа буйсынып яшәү, ахыр чиктә аның рәхмәтенә ирешү. Менә шул рәвешле безнең тормыш юлы булса, шушы тәртип белән барса, уңышка ирешкән булырбыз. Куелган максатка ирешү өчен без барыбыз да барча гамәл гыйбадәтләребезне яхшы итеп башкарырга тиешбез. Аллаһ Тәгалә Нәхл сүрәсендә әйтә: "Инналлаһа яъмуру бил-адли вал-ихсан." Дөреслектә Аллаһ гаделлектә булырга һәм изге гамәлләр кылырга буйыра. Бакара сүрәсендә: "Ва ахсину инналлаһа юхиббул мухсинин." Яхшылык кылыгыз. Дөреслектә Аллаһ яхшылык кылучыларны ярата. Муслимнан риваят кылынган хадистә китерелә: "Инналлаһа катабал ихсана аля кулли шей." Дөреслектә Аллаһ бөтен эшне яхшы итеп эшләргә буйырды. Яхшы итеп эшләү фарызны үтәгәндә дә, харамнан тыелганда да, кешеләр арасында мөнәсәбәтләрдә дә кирәк. Кеше эшләрен дөрес итеп, тулысынча һәм кагыйдәләргә туры китереп тәртип буенча эшләсә, аның гамәлләре кабул булачак һәм юмарт итеп бүләкләнәчәк. Нинди генә төр гамәл гыйбадат булмасын, ул да билгеле тәртип белән башкарылса гына яхшы булырга мөмкин. Мәсәлән, берәр гамәл кылырга телисең икән, башта фикерлисең, Аллаһның рәхмәтенә ирешелек булырмы бу, яки юкмы икән дип. Аннары ниятләп эшкә керешәсең. Бурычлар куясың, яхшы усулны сайлап тормышка ашырасың. Намаз укырга уйладың икән, башта яхшы итеп чистарынырга кирәк. Ихлас йөрәктән ниятләгәч, намаз ишендәге зикрләрне тәҗвид кагыйдәләренә туры китереп, һәрбер хәрәкәтне ашыкмыйча төгәл итеп, намазны чын күңелдән ихсан дәрәҗәсенә туры китерергә тырышып, хушук белән, буйсынган рәвештә чын кул кебек башкарасың, һәм бу яхшы итеп үтәү булачак. Аллаһка якынларга телисең икән, моны да яхшы итеп башкарырга кирәк. Мин мусульман дип әйтү генә җитми, эчке һәм тышкы халәтләребез белән дә әйтелгән сүзгә тиң булырга кирәк. Моның өчен тырышып укымыйча, йөрәгеңә сеңдереп, гамәлләрең белән динеңне ныгытмыйча ирешеп булмый, коры сүз генә булып калачак. Дөнья эшләрен яхшы итеп белү һәм эшләү тиешле. Без мусульманнар, Аллаһның куллары. Нинди генә эшкә алынсак та, башта аны өйрәнеп, аннары төгәллек белән сыйфатлы итеп, Аллаһка тапшырып тәвәккәллек белән башкарырга тиешбез. Хадистә әйтелгәнчә, хезмәт итмәнгә яшәүче кебек, гыйбадәтеңне кыл соңгысы кебек. Аллаһ Тәгалә бәрәкәтне хәрәкәткә бәйләгән. Моны да шулай хадистән беләбез. Хәрәкәттә бәрәкәт дип әйтелгән. Башкаларга үрнәк булыйк, безгә карап яшәргә, эшләргә өйрәнсеннәр. Зарланып ятуга караганда, җиң сызганып эшләсәк, гыйлемнәр өйрәнеп хәләл хезмәт юлларын булдырсак, остазлар, галимнәр булсак, динебезне, телебезне, халкыбызны күтәрсәк, яңа үсеп килүче нәселгә үсеш юлларын салсак, яшәүнең мәгънәсен аңлатып калдыра алсак, һәм башка шундый яхшы эшләрне кулдан килгәнчә булдыра алсак, булар барысы Аллаһның рәхмәтенә ирешергә сәбәп булыр иде. Бу эш чиратында Аллаһ Тәгаләнең тәртипне саклау була да инде. Чөнки дин безгә бу дөньяда һәм ахирәттә яшәү өчен бирелде. Аллаһ Тәгалә һәммәләребезгә дә иман байлыгы, тәүфик бирсен. Раббыбызның сөйкле кулларыннан булырга насыйп итсен. Шушы кире кайту мөмкин булмаган дөньяны Аллаһ кушканча, ул билгеләгән тәртип буенча буйсынып, мусульман булып үтеп,
вәгъдә ителгән җәннәтләренә җиңеллек белән ирешергә һәммәбезгә дә насыйп булсын. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه السميع الدعاء.